Тик һәм 5-нче елларда искә алайык. Телевидениела иң шәп сериал. Явыз Брейд. Бәләкәс кенә Бальтазар Брейд. Унда бар дөньяны һөҗүм итәргә теләгән явыз Вундеркинд ролен башкара. Тик һәненче елларда Брейд экран йондызы. Бөтә дөнья буйлап тамашасы уга алкышлай. Бана бит ул. Әмма 3-нче сезонда Мин үземне насар тоттым. безнең бәләкәсебез катыл үсеп китте. Проект ябылды. Голливуд уның менән хушлашты. Брейдтың язмышы селпәрәмә килде. Әмма ул үзен шул тиклем күп елдар экранда уйнаган персонаж дип ысын мәгънәһендә анай башлады. Хәзер инде уның кайда йөргәнен без белмәйбез. Беләһеңме, Клайв? Явыздарды экранда уйнау клёва. Ысын тормышта явыз булу вообще улет. Кабыз музыкаңды. 1 секунд. Аппағым йомышағым. Ау! Син нимә? Син саксиңме әллә? Кайда дәрт? Кайда кураж? Динем кәсәк. Йырлай белмәйм, ләкин минең күңелемдә гөл бию, гөл бию, гөл бию, гөл бию. Һинең матур карашларың мине исертә, мине исертә, мине исертә. Тайбына. Әйдә бергәләп бүген уйнарбыз мәхәббәт. Сэр, безгә гадәттән тыш хәл вакыйга. Корабльда монстр. Кайда күрдегез ул монстрды? Карагыз. Уның яһалмай урындар, тик бер генә явыз. 2-нче елдар менән хушаша алмай. Бальтазар Брейд. Мустафирулла, корабльда бриллиант Дюмон. Секторда буш булган агентларга изгене тәгаенләнгән урынга барып җитәргә. Кабул ителде. Агенттар Грюси якын тирәлә. Әйе, тукта әле, нисек һин безне атаның? Грюси, тимәк Грю һәм Люси бер флаконда. Грюси. Прикольно, әмма шәп түгел. Миңа охшамай. Йырлай белмәйм, ләкин минең күңелемдә гөл бию, гөл бию, гөл бию, гөл бию. Ирендәреңдә үбеп посам гөл, еханга, алып яктарга. Минем кулдарым үрелә, һинең тәнеңә бары сигенмә, бу минең янымда гөл генә. Бөтә уйдарың булыр, ошо беюдә бары бөгөнгә ике бәйләнә бетер. Тагыла буңланың Грю. Ул касты. Касмайса. Ben hınglanmak şekilli. Grio. Өлгөрәм. Мин өлгөрәм. Өлгөрмәдем. Әзерләнегез. Нимәгә? Һезгә күңелһезме әллә?